Зей политехник колледжында болашақ механизаторлар арасында хынари сталық бәйгесі узды. Икенче тапкыр үткәрелгән конкурста республиканың 8 хынари белем бирү учреждениесе катнашты. Бәйгенең идеясын һәм нигезләмәсен уку йорты белгечләре үзләре эшләгән. Идея как бы пропаганда үзебезнең профессияны, сельхозниклар бар бездә, сельхозниклар пропаганда и җегетләрнең дә әсәрләргә, именно эшләргә яңа техникада. Монда катнаша только яңа техника безнең. Менә күрәсез, яңа төрле яңа комбайн, яңа марка иностранный трактор, трактор и КамАЗ тоже. Студентлар үзләрен 4 төрле мәйданчыкта сынады. Йөк тракторында фигуралы йөрделәр, урып җыю комбайнында эшләп карадылар. Шулай ук бәйге КамАЗ машинасында эстакада буйлап йөрү, агронавигатор плюс навигация комплексы белән эшләүдән торды. Зей политехник колледж студенты Максим Саврушев киләчәк механизаторы бәйгесендә икенче тапкыр катнаша. Бу өлкәдә тәҗрибәсе бар. Колледжда укый башлаганчы ук басуда комбайнчы ярдәмчесе буларак үзен сынаган. Настроение отлично. Так-то не волнуюсь, потому что подготовился к этому хорошо. Вот. В принципе, так все идет хорошо. Сейчас осталось пройти 3-й модуль, получается, КамАЗ. Узган елгы бәйгедә исә Сарман политехник колледжыннан Газинур Гайнетдиновка тиңнәр булмаган. Быел да санаторга исәбе юк. Будем побеждать, все дальше стремиться к победе, не останавливаться, все дальше и дальше. Конкурс очень интересный, участники очень сильные, конкуренты тоже, но мы не сдаемся, только вперед. Катнашучылар эшчәнлеген авыл хуҗалыгы идарәсе белгечләреннән торган жюри бәяләде. Алга таба киләчәк механизаторы бәйгесен Зей кырларында уздырмакчылар. Адилә Борханова, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.